Hayırlı gün, kadirli Башкорт катын-кыздары. Бүгін біздің бірінші яңа составта болған совет отырышы өтті. Сөйлесу шул тиклем эшлекле булды. Алла бирһә, безнең эшенәһе эштәр яңа форматта үтәсәк. Бұл бик куанычлы. Бұл бөтә башкорт катын-кызларын гына йыу түгел, бында сит өлкәләрдәге, региондарда кайда башкорт катыны яшәй, нинди генә якта яшәһә, нинди генә тарафтарда булса ла, без улар белән бәйләнештә булырга тиешбез, һәм улар безгә мөрәҗәгать итә алалар, һәм безнең үзебезнең куйган максатыбызның иң витаминле беренче максат телде һаклап алып калу, гаилә усагын һаклап алып калу, гаиләне үстерү, һәм менә ысынлап та киләһе ел безнең гаилә елында бына ошуга без нык итеп игътибар итәргә тиешбез. Ысынлап та башкорт катын-кызы ул милләт телебезнең әсәһе. Менә ошуга без нигезләнеп, гореф-гадәтләребезне һәр кем үзенең тамырларын, шәҗәрәләрен булдырһа, һәр бер гаилә. Менә безнең ошо эшебез тормышка аша дип әйтер инек. Һәм шуны әйтер инек. Барыһы ла үзебездән тора. Һәр башкорт катын-кызыннан ул үзен ничек итеп тота, ул үзен ничек итеп балаһын гаиләһендә тәрбияләй, ире менән нинди мөнәсәбәттә яшәй. Менә шул сакта гына без үзебезнең милләтебезне югары кимәлгә күтәрәсәкбез һәм күтәрелсәкбез. Без бар эштә лә бергә булырга тиешбез, бердәм булырга тиешбез. Яңа ел менән котлайм сезне барыгызны ла. Эт елы дип әйтәләр. Бұл елда біз, оның хамақ, тұғыры бұлайық бір-бірімізге. Эттің ең юғары сифаты тұғыры болу. Милләтімізге тұғыры бұлайық, тілімізге тұғыры бұлайық. Һәм бүтін кішілерге тұғыры болып қалайық. Әйткен сөзімізге тұғыры бұлайық. Әйткен сөзімізді өтейік. Яңа ел мұнан құтлайым. Бүгін башкорт катын-кыздарының шул уңышлы зур йыны булды. Был йын үзенең көн тәртибенә куйган караулары бик мөһим. Халык белән эшләргә, башкорт катын-кызлар белән эшләргә, авылларга чыгарга, яшьләр белән эшләргә, гаилә йылында гаилә мәсьәләсен күтәреп чыгарга һәм уңышлы нык гаиләләр төзү мәсьәләсен карадык. Бұл инде эштең пландар кабул иттек. Бу пландар бик мөһим. Пландарга кайсы бер булдырмалар, тәкъдимләр индерелде. Ана шул тәкъдимләр буенча эшләһәк, эшебез уңышлы булыр. Итмәһә советка кирде безнең шул тиклем уңышлы, булдыклы хатын-кызларыбыз кирде. Улар да ана шул толы итеп, матур итеп эшләрдә бергә эшләрбез, бергә булырбыз. Хатын-кызлар мәсьәләһе генә түгел, бөтә башкорт халкына каралган мәсьәләләрне бергә башкарырбыз, өмет итәргә була.